Сәлам күрке яртысы достар. Яңылык шунда һезгә барыгызга да. Бүген кемдә кем юл кагыйдәләрен өфелә булмай гына йөрү, шуларга гаишниклар 5000 сум акча бүләк итәләр икән. Мен буга бүген шаһит булдым. Әлбәттә инде миңа акча биргәч туктатманлар мине. Юл кагыйдәләрен булган өчен туктаттылар. Булай инде дирәк кенә. Әлбәттә шулай әйтәгелә, мин буга шаһит булдым. Хәзер шулай гаишник бер водитель туктата машинаны. Иптәш водитель, моны без һездә карап тордык видеокамералардан, һез юл кагыйдәләрен булмай гына киләһегез. Шуңа күрә һезгә моны 5000 акча бүләк итәбез. Шулай юл кагыйдәләрен һәр вакыт булмай гына йөрегез ди. Хәзер китә теге мужик куанып бит инде. Ой, рәхмәт иптәш инспектор, рәхмәт. Моны как раз һезнең браттардан права һатып алырга шул 5000 генә йетмәй ине.